Аз гына үзебезнең тарихны белергә кирәк. Безнең халыкта бит мәктәптән үк өйрәттеләр. Безнең Екатерина ничек татар халкы өчен яхшы булган, ничек Екатерина нинди яхшы тегеләй булай. Икенче яктан бер дә өйрәтмиләр бит. 700 мең татарны әле бер ногай татарын гына сую. 700 мең Екатерина вакытында аның турында беркем дә белми. Күпме Крым татарын сую, аларны тоже беркем дә белми. Нашларны халык белсен. Үзебезнең үткәнне, тарихны. Мин вообще аны бер кая да куймаска дип, аның канлы Екатерина бер нидә Петрдан да, нидә дә Иван Грозныйдан да бер дә ким түгел кан кую буенча. Аны кая куйырга да кую турында сөйләү дә юк. Тем более Татарстан җирендә. Памятник куйырга җыйналар. Куелачак Казанда. Ничек уйлыйсыз бу һәйкәл кемгә кирәк соң? Халык теләми, әйтик, кем генә тели соң моны? Без Чукындыруның миңа Нурулла хәзрәт 2009 елда ук сөйләп калдырган иде. Чукындыруның соңгы этабына кирип барабыз ди. Буна хәзер үзегез күреп торасыз. Фиафан көн аралаш телевизорда, көн аралаш. И монда беттен барган политика, Нурулла хәзрәт безгә сөйләп калдырган 2009 елда. Нәкъ шул мәсьәләләр килеп җитте 2016да. Бу Чукындыруның соңгы этабы. Безнең мәнсезлек, нәрсә бу безнең Нашул нәрсәгә якынлашып киләбез. Менә сез берәр кишлек пикетлар белән, митинглар белән бу һәйкәл куелмасынмы инде күп тапкырлар пикетларга катнаштыгыз. Моның файдасы булырмы икән соң бу пикетлар? Бу халыкны әз генә уйланырга нитәргә кирәк. Уйларсыннар, тарихны, үткән тарихны искә төшерсеннәр. Шул гына. Менә күп кенә сораштырылган кешеләр һәйкәл куелса миңа барыбер дияр. Яисә кирәк ул дип әйтәләр. Әгәр халык кирәк дип әйтә икән, һәйкәл куелса, сез нәрсә эшләргә уйлыйсыз алга таба? Тамаш каршылык чыгып тора, аңлатып торам Екатерина икенең кем икәнен. Даже памятнигә яна басып, кешеләргә сөйләп торачакмын. Аның кем икәнлеген, нәрсә икәнлеген. Кешеләргә күп мөмкинчелегем бар, нинди возможность. Шуны җиткезәм халыкка. Кем ул Екатерина икән, нәрсә эшләнелгән аның вакытында, нинди татар халкына файдасы булган. В кавычках. Екатерина марҗага нәрсә икән ул һәйкәл. Екатерина марҗа бит инде ул. Марҗа булганга куелмасын. Шуңа момент кирәкме? Кирәк. Нәрсә өчен кирәк? Потому что даже меня мечетләр әшергә разрешить итте. Еще наконец-то татарлар почувствовали себя кешеби, например. Ясылар бит инде барыбер. Халык сүзенә карамасар дисезме? Я так считаю, да, карамыйлар. Карасалар без була яшәмәсек.